Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карыйбыз. Битлекләр белән генә яңа вирустан качып булмый. Интернет челләрендә WannaCry вирусы тарала башлаган. Озакламый каникуллар җитә, быел лагерьларда ничә бала ял итәчәк, хәбәрчебез белеште. Мөселман кардәшләребез игътибарына намаз уку вакытлары үзгәрә. Шолы элеваторында карантин кертелде. Онда хәзер катнаш азык сатылмый һәм якын араларда сатылмаячакта. Бу лоештагы тавык гриппы эпидемиясе белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, май башында лоеш тавык фабрикасында 5000-нан артык кош үлде. Вирусның нидән чыкканлыгы билгеле түгел. Шуңа күрә хәзер сыйфатсыз катнаш азык варианты да тикшерелә. Ярты миллион тавык юкка чыгарылырга тиеш, моннан тыш вирус тавык йомыркасында да табылды. Алар да сатудан алынды. Тавык гриппы Татарстан продукциясендә генә түгел. Мисалга, Ростов өлкәсеннән Чаллыга китерелгән күркә итендә дә ачыкланган. Хәзер ул 300 тонна итне нишләтергә икәнне хәл итәләр. Бөтен дөнья компьютер шелтәре WannaCry исемле вирустан зыян күрә. Ул Windows операция системасындагы компьютерларга кагыла. Вирус компьютерны стофтан чыгара һәм кире эш хәленә кайтару өчен акча таләп итә. Бу бәла Россия компанияләре һәм дәүләт структураларында да зыян салды. Хәзер алар акча түләргәме, юкмы дип баш ваталар. Әлеге проблема безнең Чаллы оешмаларында бармы, безнең хәбәрчеләребез белеште. Бөтен дөнья масса күләм мәгълүмат чаралары хәбәр итүенчә, WannaCry вирусыннан 200 мең артык кулланучы зыян күргән. Бу 150 ил. 100-гә якын кеше компьютер чирен ясаучыларның хисабына җәмгысе $42,000 акча җибәргән. Моны Британия газетасы хәбәр итә. Белгечләр әйтүенчә, вирус яңа түгел, бары тик үзгәртелгән генә. Аннан мөстәкыйль котылыйм дисәң, еллар буе утырырга кирәк. Как правило, точка входа является бухгалтерия, в которой приходит письмо и написано срочный акт сверки, еще какие-то письма, на которые не может не среагировать бухгалтер. Внутри уложения, с виду обычный какой-то архив, его открывают, там файл с двойным расширением. В процессе пользователь ничего не замечает, то есть он нажал, ничего не произошло. После перезагрузки появляется картинка на рабочем столе с указанием действий, что нужно сделать, чтобы получить доступ к файлам. Вирус корпоратив компьютерларга гына түгел, өйдәгеләргә дә яный. Ул электрон хатлар аша керергә мөмкин. Хәзер күп кенә оешмалар саклык чаралары күрәләр. Россиядә вирус һөҗүменнән тикшерү комитеты, Эчке эшләр министрлыгы һәм бер эре кәрәзле элемтә операторы зыян күргәннәр. Чаллы Эчке эшләр идарәсендә исә компьютерларга да тегеш эшли. Белгечләр яңа һөҗүм дүшәмбедә булырга мөмкин дип кисәтә. Вирус хуҗалары акча күчерелмәсә, зыян күргән серверлардагы бөтен мәгълүматны юкка чыгарга янылар. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов. Яңалыклар. Чаллы оешмасы җитәкчесе салым декларациясына ялган мәгълүматлар тапшырып 6 миллион сум салым түләүдән котылырга теләгән. Прокуратура суд аша Энерготехсервис оешмасы җитәкчесенең дәүләткә салган зыянын кайтартуга иреште. Тикшерү барышында җитәкчегә карата әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылуы ачыкланган. Эшне тикшергәндә җитәкче барысын да танаган, әмма эш вакыт узу сәбәпле туктатылган. Прокуратура фикеренчә, бу бурычны түләмәскә сәбәп түгел. Күзәтчелек органы матди зыянны тулысынча кайтаруны таләп иткән. Чаллы суды прокуратура дәгъвасын тулысынча канәгатьләндерде. Укучыларның ялын оештыру һәм җәй көне куйган хезмәтләренә түләү өчен 27 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шуларның 77 миллионы республика, 5 миллион сумга якыны шәһәр бюджетыннан. Тагы 45 миллион сум акчаны шәһәр оешмалары һәм ата-аналар бирәчәк. Чаллыда балаларның ялын һәм хезмәтен оештыру мәсьәләсенә шәһәр хакимиятендә быелгы җәйдә аеруча игътибар бирәчәкләр. Шәһәр яны лагерьларында 1920 бала, мәктәп яны көндезге лагерьларында 10777 укучы ял итәчәк. Чаллының 49 мәктәбе бер ай дәвамында балалар шау-шуыннан тынып тормаячак. Ураза башланырга да аз вакыт калып бара. Мөселманнар өчен изге ай 26 майда башлана. 27 көнне исә Казанның Үзәк стадионында республика күләм ифтар узачак. Әлеге масса күләм чара Татарстанда 5-нче тапкыр үткәрелә. Хәйрия чарасына күп балалы гаиләләрне, инвалидларны, ятимнәрне һәм мөмкинлекләре чиклеләрне көтеп калалар. Шулай ифтарны уздыруда ярдәм итәргә булган волонтерларны да бирегә чакыралар. Теләге булганнар экраннардагы номер буенча шалтырата ала. Майдан август башына кадәр безнең җирлекнең табигый үзенчәлеге буларак шәфәк аклыгы иртәнге таң белән кушыла. Димәк, төн дәвамында аклык бетми һәм ясту намазының башын, шулай иртәнге намазның башын астрономик исәпләү белән билгеләп булмый. Шул сәбәпле дин галимнәре сүзләренә таны янып, бу чорда сәгать белән исәпләүгә күчү карар кылынды.
Есту намазы құяш бойығаш 1 сағат 30 минуттан соң, әсәхәр тәмам һәм иртәнге намаз кыру вақыты құяш шығарға 2 сағат алдан деп белгіленді. Яз ақырына яқынлаша көбісі ял турында ойлана башлады. Шалылылар арасында диңгез буенда экзотик илләрдә ял итәргә теләүчеләр шактый. Әмма һәркемнең дә мондый мөмкинлеге юк. Шулай да борчылырга кирәкми, Шалыга Һиндстаннан ярминкә килде. Һиндстанлылар Россиянең берничә шәһәре буенча сәяхәт итәр өчен 3 фурада хәрәкәт итә. Безнең илгә килер өчен махсус самолет яллаганнар. Имран Хусейн танылган ефәк паласлар алып килгән. Аны Кашмир тукучылары үзләре ясаган. Этот один ковры, посмотрите, это чисто шелковая, ручная работа. Там делают такие ковры, женщина, дедушка делает, там, мужчина делает, все делают такие, кто умеет делать это. Они чистые шелковые, они легкие ковры. Люди здесь, русские, Россия, они понравились легкое, это специально на Россия делает. Биткә, тәнгә сөртер өчен майлар, табигый косметика айрыша зур казаныш тапкан. Һиндстанда тикшерү институтлары элеккеге рецептларны торгызу өстендә эшли. Һиндстан кухнясында шәһәрдәшләр үз иткән басмати дөгесе туклыклы баллы, тәмтем, чәй артыннан махсус килгәннәр. Һиндстанда табигый ташлардан ясалган бизәнү эшләнмәләрен җитештерүдә зур үсеш алган. Мен бу ярмаркада освежитель воздуха алдым, рис алдым, миңерге шайх, мотор, товар күп. Я приобрела вот такой прекрасный палантин ручной работы. Очень понравились масла индийские. Һиндстан ярминкәсе 21 майга кадәр 30-нчы комплекстагы Эссенгрин сәүдә үзәгендә эшли. Сатучылар шәһәрдәшләрне иртәнге 10-нан кичке 8-гә кадәр көтеп кала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Строитель балалар яшүсмерләр спорт мәктәбенең 2004-2005 елда туган кызлар футбол командасы зур җиңү яулады. Алар кожаный мяч ярышларының республика финалында 1-нче урынга чыгып, бөтен Россия финал уеннарына юллама алдылар. Ярышлар 13-21 июньдә Туапсе шәһәрендә узачак. Команданың тренеры Эдуард Назаров хәзер спортчылар җаваплы очрашуга әзерләнәләр. Без Ялбыгда уйнадык. 1-нче урынны алдык. Анда 5 команда булды. Мин 2 ел шөгыльләнәм. Миңа бик ошый футбол. Бүгенге менә шулар, гаилә көне белән котлап, мин сезнең белән саубулашам. Исән-мин булыгыз. С 15 по 21 мая состоится белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК «Энергетик». От керамической плитки и пластиковых панелей ПВХ до мебели для ванных комнат и сантехники от ведущих производителей. По самым демократичным ценам в магазине «Стройфорум» на улице 40-летия Победы 90/2. Предельное снижение цен! Корпорации «Центры Селдом». Получайте дополнительную скидку даже от самой низкой цены в магазине. Корпорация «Центры Селдом». Все как для своих.